الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور ونار به العقول وفتح به أعينا عميا وأذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Шын мақтау барша ғаламларны, жер һәм күкләрне яратучы. Жер һәм күкләр арасында булган барша мәхлукларга һәм җан ияләренә ризык биреп, аларны тәрбия кылып торучы, безләргә адашмау һәм саташмау өчен, дөрес итеп яшәү өчен Кур'ан-ы Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Субхану Тәгаләгә барча мактауларыбыз һәм дәстәнәләребез һәм шексез шөкранәләребез булсын. Һәм барча галимнәргә нур һәм рәхмәт булып җибәрелгән Аллаһның хак илчесе, сөйгеле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга, аның әһли бәйтенә ва сахабаларына Аллаһның сәламы ва бәрәкәте булсын. Җумгаларыгыз мубарак булсын. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Субхану Тәгалә безгә бик күп ниъмәтләр бирде. Бик күп бүләкләр бирде бу дөньяда. Һәм шуларның шушы ниъмәтләр арасында иң олы булганы да ул да дин. Һәм бүләк итеп бирелгән безгә аның шәригатыдыр. Әлхәмдүлиллаһ, дини китапларыбыз, дини вәгазьләребез, укуларыбыз бар. Яхшы бер тормышта яшибез, чынлыкта карасак. Уку йортларыбыз бар. Дин турында сөйләгән кешеләребез бик күп. Интернет челтәрен кулланабыз. Бик күп әсәрләр һәм әлдә китаплар язылып бара. Һәм күпчелек вакытта кеше аптырап кала. Кайсы китапны укыйм? Кайдан мин гыйлем алыйм? Нәрсәне кулланырга миңа? Чөнки бик күп кеше, сөйләүче кешеләр дә бар, бик күп китаплар да бар дин турында. Әмма ләкин кайсысын сайларга кеше аптырап кала. Һәм әлбәттә бик яхшы бер сораудыр ул. Һәр кеше үзенә шундый бер сорауны бирергә тиеш. Кайсы мәгълүматны кулланырга миңа кирәк? Раббыбызга да билгеле булган факт, ул Аллаһ каршында хак дин, ул да безнең ислам динебездер. Безнең динебез һәр вакытта нәрсәгә чакыра? Хәерле эшләргә чакыра. Ягъни хәерле булган әйбергә безне чакыра ислам динебездер. Әмма ләкин үзенә дөрес остаз сайламаганга күрә, дөрес китаплар сайламау сәбәпле, дөрес булмаган язмаларны тыңлаганда бик күп мусульман кардәшләребезнең дөрес булмаган тайгак юлга кирип китүен дә күрәбез. Ягъни алданып, алар үзләре алдана, һәм якыннарын да, дусларын да, һәм балаларын да бәхетсез итә башлый. Ягъни бу да дөрес булмаган юлны сайлаган өчен шулай килеп чыга, җәмәгать. Аллаһка шөкер. Без бөтенебездә мубарак булган Татарстаныбызда яшибез. Чынлыкта да ул мубарак бер безнең өчендер. Шушы безнең илдә, безнең Татарстаныбызда 1500-дән артык мәчетләребез бар. Һәр бер мәчеттә имамнар бар. Шушы мәчетләрнең һәрберсе теркәлгән, аларның үз имамнары да, аларның кулларында шаһиднамәләре бар. Ягъни алар укыдылар һәм гыйлем алганнар. Һәм иң беренче кем артыннан ияргә дип, әгәр шуны бер сорау туса, әлбәттә шушы имамнарга ияргә кирәктер. Бу сезнең мәхәллә имамнарыгыз, ягъни һәр вакыт сезнең каршында булган затлардыр алар. Шушы имамнар, алар сезнең өчен, сезнең
өчен генә, әлбәттә халык өчен генә хезмәт итүчеләрдер. Алар гаиләсе белән, сүзе белән, гамәле белән җәмәгать каршында абруй казанганнар. Шөһрәт казанган, сүзе үтә торган хәерле бәндәләрдер. Инде шушы кешене без үрнәк итеп, якын итеп алырга бөтенебез дә тиешлебез. Әбутән бер җирдәге кешегә иярүбез хәерлегә безне бер кашан да алып бармас. Менә Аллаһ Тәгаләнең ниъмәте илә авырып китсәк, ягъни ширләп китсәк, без кемнәр янына барабыз? Табиблар янына барабыз. Ягъни алар уку йортларны бетереп, гыйлем алганнар. Шушы тип, ягъни медицина буенча. Һәм без шуларга барабыз. Ягъни урамдагы бер кешегә кешене тыңламыйбыз, шулай бит. Безгә табиблар кирәк ширләгән вакытта. Монда да шулай. Әгәр динебезне өйрәнәсебез килсә, бары тик шушы кешеләрдән өйрәнергә кирәк. Ягъни мәчетләрдә өйрәнергә кирәк. Урамдагы бер кешедән түгел. Чөнки сез аны белмисез. Имам кеше, мәчеттәге имам кеше җавап бирә. Һәр әйткән сүзгә, һәр эшләгән бер эш өчен. Әмма ләкин ул кешеләр, урамдагы кешеләр, алар бер сүз өчендә, үзләренең гамәле өчендә җавап бирмиләр. Менә без ничек ширләгән вакытта үзебезнең докторларыбызга барабыз икән, шулай сорауларыбыз тулса, исламны өйрәнәсебез килсә, шулай мәчетләргә килеп, шунда гына өйрәнергә тиешлебез. Интернеттан түгел. Интернетта бик күп шөбһәле әйберләр бар. Без белмибез кем ул, нәрсә турында сөйли. Әлбәттә матур күренә. Матур сүзләр сөйлиләр, аятлар китерәләр, хадисләр китерәләр, әмма ләкин аның асылда нинди максаты бар? Без аны белмибез. Алла сакласын, аларга алданырга да мөмкин. Һәм алданалар. Һәм китәләр. Бу бик зур мәсьәләдер. Адам баласының тормышында гыйлем тупланган вакытында ялгышмасын өчен, әввәл бу традицион исламыбыз, укуларыбыз гадәти булган. Традицион булган яшәү рәвеше, башлангыч фикерләре гаиләләрдә туарга тиеш. Бездән, әти-әниләрдән. Балалар шушы исламны өйрәнә. Әгәр без аларга өйрәтмәсәк, башка кешеләр өйрәтәчәк. Һәм балалар шулай итеп ялгыш юлларга кирип китәләр. Без аларга нинди исламны күрсәтергә тиешбез, нәрсә әйтергә тиешбез? Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтле. Үзе дә мәрхәмәтлеккә генә безне чакыра. Сугышка чакырмый, иллә мәгәр хәерлеккә, күркәмлеккә генә өнди безне Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Ягъни менә шундый бер исламны без балаларыбызга өйрәтергә тиешлебез. Хәерле гамәлләргә, сугышырга түгел, хәерле сүзләргә. Шулай гына дип өйрәтсәк кенә, шулай итеп тәрбияләсәк кенә, балаларыбызның күңелләре иншаллаһ буш булмас. Чөнки балалар шушы күңелдәге бушлыкны нәрсәдер белән тутырырга тырыша. Һәм алар эзләнәләр. Шушы бушлыкны тутырыр өчен без шушы бушлыкны тутырырга тиешлебез аларның күңелләрендә. Башка кеше түгел. Аллаһның хикмәте белән атабыз Адам алейһиссалам һәм анабыз Хава радиллаһу анһ Аллаһның әмренә буйсынмадылар. Без шушы тарихны беләбез. Адам алейһиссалам белән Хава радиллаһу анһ Аллаһның әмрен үтәмәделәр, буйсынмадылар һәм гөнаһ кылдылар. Һәм әлбәттә Аллаһ Субханаһу Тәгалә аларны җәннәттән куды. Әмма алар тәүбә, истигъфар кылдылар һәм Раббыбыз аларны гафу итте. Әмма бүтән фәрештәләргә сәҗдә кылырга кушылганда, анда бары тик кем? Иблис сәҗдә кылмады. Аллаһ Субханаһу Тәгалә Куръан-ы Кәримдә Бакара сурасының 34-нче аятында шулай бuyыра: "Нәстәгъуз биллаһ
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Hurmat yüzünden Adamga sajda qiling'iz deb farishtalarga aytgan vaqtimizda ular sajda qildilar. Magar iblis sajda qilmadi, takabbirlandi ham kafirlardan bo'ldi. Ham iblis: "Ya Rabbim, meni qiyomatga qadar qoldir, men bandalaringni yo'ldan yozdirishga tirishirman" degan so'zlari so'nggi so'zlarining birisi edi. Ham shunga ko'ra da turmushimizda, dinimizda Alloh yo'lida bo'lib masjidlarga boruvimizda, g'ibodat qilgan chaqlarimizda da ko'p kirtalar bo'lib tura. Masjidga borishga da kishining bir kirtasi bor. Bir ko'p kishilardan so'raysang, "Nechun masjidga yurmaysan?" Musulmon, alhamdulillah. Ammo lekin nasadir tutani bir kirta bor. Balki birgina to'kil, bir ko'p kirtalar bo'lib tura. Shunlikda qarasang, agar shunlikda o'zi da mana qo'yib kishi bir ko'p o'zi da o'ylab turasan ularni, "Ne uchun? Nenda kirta borsang? Narsa seni tuta?" deb so'ragan vaqtda, u o'ylaganda shunlikda bir kirta da yo'q. U o'zi o'ylab chiqardi u kirtalarni. Ham o'zini ularni qurdi. Yo'q kirta uning uchun masjidga kelirga. Namoz o'qirga da kirta yo'q. Ammo lekin u o'z-o'zina u kirtalarni yasadi. Hamanda shu ishda anga iblis yordam etdi. Shu ishda iblis uning uchun yordamchidir. Mana sening ishing ko'p. Sening vaqting yo'q. Kim sening ishini ishlayacak, kim sening uchun aqsha qozonacak deb shunday fikrlarni boshimizga keltira shaytonimiz. Sening ishing uchun namoz narsaga kerak deb. Qortaygach kelirsan, vaqting ko'paygach. Ammo lekin ko'ramiz, kishi qortaya pensiyaga chiqa, ammo lekin anda ishi bir dakika nimi. Kirisincha ko'paya. Boshqa ishlar kelib tura. Ne için senga uraza kerakli de shayton. Oshamasin sening haling bo'lmayacak ishlarga. Ya'ni bo'lmagan kirtalarni bizga yasatib, bizning oldimizga qo'ya. Ham albatta u kishi u kirtalar osha o'talmay. Ya'ni har kishi o'zini kirtayasi, bo'lmagan kirtalarni o'ylab chiqara. Hammalarni zo'r etib ko'rsata. Сөйлешә башласаң, уйлый башласаң, шунлыкта bir kirta da yo'q. Namoz o'qishында kirta yo'q, roza tutarishында kirta yo'q, bir nida kirta yo'q. Biz o'zimiz o'ylab chiqaramiz shu kirtalarni. Albatta bu dunyoda biz boy bo'larga tirishamiz, mol qozonarga tirishamiz. Ham bu da bizning uchun bir kirtadir. Ham o'lchab qaraylik hali. Shu fani dunyoda biz ketamiz. Har bir kishi uni bila. O'lashakmiz, ketashakmiz. Alloh qarshisida chiqashakmiz. Hamanda bizga shu boylik bizga yordam etarmi? Bizni Allohning g'azabidan qutqararmi? Boylikni so'yladik, namozdan voz kechdik. Shu boylik bizga sondan yordam etarmi? Yo'q. Qur'oni Karimda da Alloh subhanahu va taolo شو بيانته نستعذ بالله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ул көндә малы ва баласы һеч кемгә файда бирмәс. Карагыз, ул көндә малы ва баласы һеч кемгә дә файда бирмәс. Мәгәр мушриклек ва мунафиклык кирләреннән күңеле пак хәлдә чын мусульман булып килсә, аңа файда булыр. Пак күңел, сәламәт йөрәк. Карагыз, пак күңел һәм сәламәт йөрәк Аллаһ Тәгалә бездән таләп итә. Шуны пак күңелне һәм сәламәт йөрәкне. Һәм бу йөрәктә иң беренче Аллаһны тану. Шушы йөрәктә нәрсә булырга тиеш? Аллаһны тану. Аңа шушы фани дөньяны бетә торган итеп кабул итү. Әлбәттә без иң беренче Аллаһны таныйбыз һәм шушы нәрсәне беләбез. Шушы дөнья фани, ул бетәчәк. Һәм шуны без истән бер кашанда алырга тиеш түгелбез.
Шуны һәр вакыт истә тотарга кирәк. Бу дөнья фани. Кем өчендер ул 40 ел, кем өчендер ул 60 ел. Ул дөнья бетә торган әйбер. Һәм шуңа күрә дә бу дөньяны күркәм рәвешле файдаланып, ахирәткә күпер итеп ясаудыр шушы дөньяны. Безнең өчен ул күпер булырга тиеш. Ахирәткә күчер өчен. Без бу дөньяны кулланабыз да аңардан файда алабыз. Ахирәттә рәхәт итеп яшәр өчен. Ахирәттә Аллаһ Тәгалә дә Куръан Кәримдә моның турында бик күп әйтә. Кешегә яманлыклары матур итеп күрсәтә безгә шайтаныбыз. Яман булган, начар булган харам әйберләрне безнең өчен шайтан ничек күрсәтә? Матур итеп, рәхәт, тәмле итеп күрсәтә. Әмма ләкин бөтен яхшы әйберне безнең өчен ул авырайта. Авыр итеп күрсәтә. Аны үтәп булмый итеп күрсәтә. Аллаһ Тәгалә аны Куръан Кәримдә аның турында кисәтте безгә. Һәм әлхәмдүлиллаһ, җәмәгать, без чынлыкта тыныч илдә яшибез. Илебез тынычлар. Башка илләргә караганда да без тынычлыктабыз. Табыннарыбыз мул, сый-хөрмәтебез дә әлбәттә күп. Аллаһка шөкер, гаилә бәхетебез дә бар. Хатыннарыбыз бар, балаларыбыз бар, оныкларыбыз бар. Ягъни гаилә бәхетенә без бу дөньяда ирештек. Өстебездә дә киемнәребез бар. Теләгән әйберне без кия алабыз. Чынлыкта без байлыкта яшибез, Аллаһка шөкер. Һәм шуның өчен без Аллаһка шөкерләр әйтергә безнең бурычыбыздыр. Шушы бирелгән ниъмәтләр өчен Аллаһка шөкерләр әйтергә тиешлебез. Чөнки Аллаһ Тәгалә шөкран кылучыларга тагын да арттырырмын диде. Һәм Аллаһ Раббыбыз безне үзенең Куръан Кәримдә, китабында безләрне һәр вакыт уйланырга чакыра. Уйлагыз ди. Һәм акылларыбызны эшләтергә чакыра. Фикерләргә безгә куша. Мондай аятьләр бик күп. Аллаһ Тәгалә адам баласын җиргә хуҗа итеп яратты, аңа акылны бирде. Аллаһ Тәгалә Куръан кешегә 2 юл бирүен әйтте. Һәм әгәр дә кеше үзенең акылы белән дөрес юлны сайласа, сәгадәткә ирешәчәк. Әл-Имран сурәсендә 191 аятында Аллаһ Тәгалә безгә буйра: "Нестаиз биллаһ, аллазина язкуруналлаһа қияман ва уқуда ва аля джунубихим ва ятафаккарuna фи халқис самавати вал арди раббана ма халақта хаза батилан субханака фақина азабан нар." Ягъни ул акыл ияләре намаз укырлар. Раббына карас, ул ди акыл ияләре намаз укырлар. Намаздан башка вакытта да Аллаһны зикр итерләр. Намаздан башка вакытта да ди Аллаһны зикр итерләр. Баскан, утырган ва яннарына яткан хәлдә дәхи җир күкләрнең төзелеше хакында акылларын эшләтеп фикер йөртерләр. Җир һәм күкләр турында уйларлар, аның төзелеше турында уйларлар. Һәм әйтерләр: "Эй Раббыбыз, бу төзелешне син максатсыз төземәдең. Мактау сиңа, син барча кимчелектән пак, безне ут газабыннан сакла." Уйлап кына карас. Аллаһ Тәгалә әйтә, акыл ияләре генә намаз укырлар ди. Һәм әлбәттә, шуның өчен адам баласының да тормышта максаты хак һәм дөрестлек булырга тиеш. Һәм ул максат бу дөньяда бетмәскә тиеш. Ягъни безне Аллаһ Субханаһу Тәгалә нәрсәгә чакыра? Безнең нинди максатыбыз булырга тиеш? Әгәр максатыбыз бары тик бу дөнья булса, мәсәлән, байлыкка ирешергә яки бер әйбергә ирешергә булса, максатка ирешсәк, максат бетәчәк. Нәрсә эшләячәкбез? Максатыбыз калмаса. Шуның өчен безнең максатыбыз мәңгелек булырга тиеш. Ягъни максатыбыз җәннәткә кайтыргадыр. Җәннәт уҗмактыр безнең өчен бер ватаныбыздыр. Шуннан куылганбыз. Атабыз Адам алейһиссалам Аллаһ Тәгалә җәннәттән куды. Ягъни җәннәт безнең ватаныбыз булырга тиеш. Ягъни максат безнең шул ватаныбызга кайтырга,
уҗмахка, ягъни җәннәткә кайтыргадыр. Әгәр шундый бер максат һәрбер мөселманда булса, ул максат бер кашан бетмәс. Ягъни гомер буе шушы максатка ирешергә тырышачак. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадис шәрифендә әйтте: "Дөнья ул ахиратның чәчүлеге." Без шушы дөньяда чәчәбез хәерле эшләрне. Ни өчен? Ахиратта аларның җимешләрен җыяр өчен. Бу дөньяда без чәчәбез. Менә көз көне ничек без арышларны, җимешләрне чәчкән кебек, көз көне яз көне чәчәбез, көз көне җыяр өчен. Монда да шулай. Бу дөньяда без чәчәбез, ахиратта җимешләрне җыяр өчен. Без дөньяны шулай итеп кулланырга тиешлебез, җәмәгать. Һәм Аллаһ Тәгалә адымнарыбызны нык кылсын. Һәрбер адымыбызны нык кылсын һәм үзенең югары җәннәтләренә ирешергә безләргә барчабызга да иншаллаһ насип әйләсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana ва iyyakum bil ayati ва зикрил хаким иннаху хувал гафурur рахим аль-джавадул карим ас-сами'уд ду'a.